Эфирда Яшел Үзән телекомпаниясе һәм Кабат мин Радика Таулин сезгә исәнмесез дип эндәшәм. Атна дәвамында шәһәр һәм районда күпне вакыйгалар булды. Кайберләре турында хәзер коллегаларым белән тулырак итеп сөйләрбез. Бор дөнья кар әсирлегендә калды сыман узган төннәрдә явым-төшем гадәттәге февраль нормасыннан 3 тапкыр күбрәк булган. Автобус маршрутлары даими чистартылса да, ишек алларында тоташ кар өемнәре җәүләргә дә читтән транспорт хуҗаларына да. Торак коммуналь хезмәтләре хезмәткәрләре 9 сәгать эшлибез дип аңлата. Махсус техника узганнан соң юллар кабат яраксызга әйләнә. Кар явуын дәвам итәчәк әле. Васильевада йомгаклау хисап сессиясы узды. Очрашуда узган елга йомгак ясала һәм агымдагы елга бурычлар билгеләнә. Шулай бистәдә яшәүчеләрне борчыган мәсьәләләр турында фикер алыштылар. Бу караучысыз этләр, кар баскан урамнар һәм өстәмә автобус. Тулырак алдагы видеозмада. Birinchi bo'lib boshliqlarni yosh sportchilar Salamli Vasilyevada Mostopoyezd 33 bazasında 2 yo'nalish aktiv o'sish ola. Sport ham volontyorlik yo'nalishlari. Vasilyeva ikmak zavodi eng populyar produksiyani shak-shak, kekslar, qomir rizoqlarini taqdim etdi. Konstantin Vasilyev muzeyi vakillari muzeyni rekonstruksiyalau hamon eksponatlari турында сөйләделәр. Shaxsiy ishmakarlar o'zlarining unikal tovarlari турында. Больше нравятся, конечно, корзинки, такие. Миңа күбрәк толымлы шелтәр кәрзиннәр ошый нинди матур, гадәти булмаган нәрсә. Традицион күргәзмәдән төп өлешкә поселок башлыгы Вячеслав Матвеев районның үсеше һәм киләчәккә планнар турында сөйләде, яшәүчеләрнең үзләренә дә ярдәм итүләрен сорый. Җыелган акчалар изге максатка юнәлдереләчәк. Локаль сугыш һәм махсус хәрби операция катнашучыларына хәтер һәм дан паркы булдыру. Барыгызны да үзара салым җыюда катнашырга чакырам. Бергәләп яклаучылар истәлегенә җирлек булдыру өчен. Цель этого проекта показать Әлеге проектның максаты ватаныбызны саклаучыларның ике буынын күрсәтү һәм фронттан әйләнеп кайтмаганнарны искә алу. Әтияниләр бик хуплады. Здесь предусмотрены дорожки, предусмотрен монумент. Монда сукмаклар, монумент, яктырту, яшелләндерү каралган. Мемориаль комплекс кына түгел, бу заманча иҗтимагый киңлек һәм мемориаль комплексның синтезы булачак. Бистә киңәя бара узган ел 14 шәхси торак йорт файдалануга тапшырылган республика программасы буенча 2 ишек алды яңартылган. Крупская исемендәге һәм Василек балалар бакчалары капиталь ремонттан соң яңадан ишекләрен ачкан. Шәһәрнең үзәк урамнарында яңа асфальт пайда булды. 5 ел эчендә бик күп эш башкарылды. Мин бик шатланам. Социаль объектларны һәм юлларны ремонтлау. Без күбрәк һәм бер үк вакытта ук эшләнүен телибез. Артка борылып карарга һәм нәрсә булганын, нәрсәләр үзгәргәнен аңларга кирәк. Минемчә, зур эшләр башкарылды. Үтәлгән эшләрдән тыш халыкны агымдагы мәсьәләләр дә кызыксындырды. Сук баятлар темасына кагылмый кала алмадылар, бигрәк тә һәлакәттән соң. Бу юлы әтине тешләделәр 8 көнне, ул авыр хәлдә. 8 этне алып киттек. Бүген һәм кичә бу районда барлыгы тагын 13 эт алынды. Почта булмау, юлларга асфальт җәелү һәм мәктәп автобусы җитмәү турында да сораулар яңгырады. Балалар өчен автобус 3нче мәктәпкә генә, чөнки 2нче мәктәп балаларны йөртә, ә безнең еракта, маякта яшәүче балаларыбыз җәяү йөри. Автобусны без берләштерә алмыйбыз. 2 мәктәпне бер автобуста йөртеп булмый һәм ул 2нче лицейны йөртү өчен билгеләнгән. Әгәр балалар саны артса, без автобуска заказ бирәчәкбез. Барлык сораулар контрольгә алынды һәм якын арада эшләнәчәк. Гражданнар җыены уңай нотада тамамланды. Туган бистәсен үстерүгә зур өлеш керткән кешеләрне Зеленодольск хезмәт батырлыгы шәһәре медальләре һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Айгөл Гатауллина, Татьяна Каварина, Андрей Лопатников, Яшел Үзән хәбәрләре. Ватанны чын-чынлап яратучылар Яшел Үзән иҗат үзәгендә ветераннарны һәм волонтерларны сәламләделәр. Совет гаскәрләрен Әфганстан Республикасыннан чыгаруның 37 еллыгына һәм ватанны саклаучылар көненә багышланган бүләкләү тантанасы узды биредә. Яшел Үзәннәргә республика сугышчан туганлыгыннан медальләрне генерал-майор Николай Чубаренко тапшырды. Кешебез булганда аларга ярдәм итәчәкбез, ди Әйшәдән Фәрит Фәттахов. Узган кышны гаражында
алгы сызыктан алып кайткан техниканы үз исәбенә торгызуы турында сөйләгән иде. Туктарга әле җыенмый. То срочно надо генератор отремонтировать, то мотоцикл просят. Әле тиз генә генератор, әле мотоцикл, әле карбюратор тырышабыз. Төнлә дә эшләргә туры килә. Чөнки заказ кайча китү алдыннан 2-3 көн алдан гына килә. Бүләкне ЗПКБның элеккеге директоры Виталий Волков та ала. Аның җитәкчелегендә Буян сериясенең хәрби кораблары төзелә. Ә хәзер ул шәхсән үз акчаларын җиңү эшенә кертә. Это тоже, в общем-то, гордость за... Бу Горький заводының инженерларның горурлыгы. Ул заводта төзелә. Яшел Үзән проектлау конструкторлык бюросында проектланган кораб. Гаскәрләрне Әфганстаннан чыгаруга 37 ел тулу алдыннан сугышчы ветераннар һәм Яшел Үзән волонтерлары республика сугышчан туганлыгыннан мактаулы бүләкләр ала. Һәм тикмәгә генә түгел, Яшел Үзән сугышчан туганлык оешмасы республикада нигез салучыларның берсе. Спасибо населению города Зеленодольского района. Яшел Үзән районы халкына, аларның хәрби хезмәтләре өчен рәхмәт. Хөрмәт һәм мактау сезгә түбән баш иям. Фронтка ярдәм өчен медальләрен хәрби комиссар районның барлык почмакларыннан инде 4нче ел гуманитар ярдәм җыйган волонтерларга тапшыра. Наши ребята, в частности, из Зеленодольского района, Безнең егетләр батырлык үрнәкләрен күрсәтә. Күпләр хөкүмәт бүләкләре белән бүләкләнде. Тылда сугыш бара. Безнең волонтерлар җиңүне якынайта. МХО теләктәшлеге өчен медаленә Пози заводының бар коллективы лаек. Бүләкне Александр Спирин кабул итә. Бүген дә Афган, Чечня, Сурияне үткән кешеләр якташларыбызга ярдәм итә. Онда безгә караганда күпкә авырак дип саный. Үз акчаларына техника сатып ала, җыемнар оештыра. Поехали в деревню, посмотрели. Авылга киттек. УАЗ ис китмәле. Кеше аны сатып алды. Идеаль хәлгә китереп җиткерде. Люк ясадылар. Маскировка шелтәре белән капладылар. Егетләр эшли. Без үзебезнекеләрне яклаячакбыз. Җиңү безнең якта булачак. Бу кичтә барлык чыгышларның лейтмотивы сәхнәдән яңгырый. Әлфия Мөхәммәтшина, Юлия Озерова, Андрей Лопатников, Яшел Үзән хәбәрләре. Алгы сызыктан бола тудыру йортына махсус хәрби операция хәрбие Артем Спирин яңа туган улы белән танышу өчен юлга кайткан. Якын көннәрне хәрби хезмәткәр гаиләсе белән үткәрәчәк, аннары бурычларны үтәүгә кабат әйләнеп кайтачак. Бәхетле әти-әниләргә кунакка безнең төшерү төркеме китте. Ну что, сынок, добро пожаловать домой. Бала тудыру йортының гаиләнең яңа әгъзасы әтисенең ышанычлы кулына эләгә сабый әле аңламый, ләкин бу көнне әтисенең янында булуы аның өчен иң яхшы бүләк. В зоне проведения СВО Махсус хәрби операция уздыру зонасында хисләр тупаслана, тик чынлыкта күңелемдә улым туу шатлыгы. Улын Александр дип атаганнары грек теленнән тәрҗемә иткәндә ир атларны яклаучы. Ждали прям мальчика в нашу семью. Без малай көттек, исем сайладык. Әтисе минем белән килеште, яхшы исем диде. Гомумән мин Александр дип атарга теләгән идем. Я хотел, да и тем более находишься на СВО. Бигрәк тә махсус хәрби операциядә булганда синең белән нәрсә буласы билгеле түгел. Бала, малай туу, нәсел дәвамы. Артем Спирин махсус хәрби операциягә мобилизациянең беренче дулкынында 2022 елда китә. Башта штурм отрядында була. Хәзер ул инженер-сапер ротасының пилотсыз системалар взводы командиры һәм отпуск алдыннан соңгы хәрби задание туры мәгънәсендә соңгысы булырга мөмкин иде ди. Приняли решение с напарником. Напарниклар белән әйберне сүтәргә һәм урынны алыштырырга карар кабул иттек. Менә без йөгереп чыктык, блиндажга сикердек, шунда ук без булган урынга танктан очып та килде. Бәхеткә хәрбиләр чыга ала мондый мизгелләрдә тормышның кыйммәтен чыннан да аңлый башлыйсың. Нужно ценить, что у тебя есть. Булганның кадерен белергә кирәк. Син монда килгәндә кешеләрнең дә төрле проблемалары була, ә синең өчен бу инде проблема түгел, ниндидер вак төяк. Анда шәһәрләрдә глобаль проблемалар бар. Су юк, аталар, һәм син кая, нәрсә киләсен белмисең. Ә без монда тынычлыкта яшибез. Әлегә хәрби ялда гел гаиләсе белән үткәрергә тырыша. Кызы Агния әтисен сагына һәм көн саен аңа хәбәрләр җибәрә. Сердечки люблю папе прислать. Йөрәкләрне тимә җибәрергә яратам һәм аны яратуымны әйтәм.
Естественно, сложности есть. Әлбәттә, кыенлыклар бар, балаларны тәрбиялибез икән, ярдәм кирәк, әти-әниләребез бар, ярый, әмма ирсез, авыр. Анастасия кызын түгәрәкләргә бакчага йөртә, һәр яклап үстерә, барысы да аның җилкәсенә төшә, ләкин һәрвакыт елмаю һәм позитив белән. Хәзер улын тәрбияләү дә шулай ук аның җаваплылыгы, гаилә башлыгы ватанны саклый. Стараюсь уехать рано утром. Бала йоклаганда иртән үк китәргә тырышам, бер кемдә борчылмасын өчен, чөнки аерылышу авыр. Ә хәзергә инде 4 гаилә бәхете белән ләззәтләнер өчен тагын берничә көн бар. Айгөл Гатауллина, Татьяна Каварина, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре. Васильева бистәсендә спорт юнәлешләре актив үсә. Җирлекнең яшьләре гаджетларын бутсаларга һәм перчаткаларга алыштыра. Мастопояс 33 спорт клубы йөзләгән малайларны җәлеп итә торган үзәккә әверелде. Биредә футбол һәм кул сугышы буенча чемпионнар үсә. Бүген бистәдә сәламәт һәм көчле буын үстерү өчен барлык шартлар да тудырылган. Спорт залы һәм футбол кыры бистәсенең төп тарту нуктасына әверелде. Февраль айында кара каргалар оя-кара башлы икән. Сулы чыпчыгы һәм песнәк беренче җырларын суза. Аюның балалары туа. Хас намышларына килгәндә, әгәр кышның бу айы буранлы икән, августта яңгыр көт, уҗым игенне уңачак. Кар күп ятса, үлән калын булачак. Юлда кар калын, кырда юка булса, иген уңар дип көтелә. Хәзер синоптиклар мәгълүматы. Бүгенге тапшырыбыз тамам. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Заправның Тару сайтындагы кызыклы һәм файдалы хәбәрләр белән танышып барга онытмагыз. Кабат очрашуларга кадәр саулашабыз.